Hayırlı kеш. Үзара якын кешеләр бер-берсенә еш кына йөрәгемне кисеп бирергә әзермен дип әйтәләр. Берәр агзаңны чын-чынлап кисеп бирергә туры килсә, нишләрсең? Тормышта бит андый хәлләрдә еш була. Бүген шул хакта сөйләшергә ниятибез. Исәнмесез, нишләрсең? Илфат катлаулы сорау бирәсез. Әгәр андый ярдәм сезгә кирәк булса, әлбәттә, сау, таза кешегә һәм шулай ук туганнары исән сау кешегә мондый сорауны бирсәң, берәү ул уйланып торыр, җавабын да кинәт кенә бирмәс. Әмма мондый кайгы белән күзгә күз очрашкач, җавап һичшиксез бер була. Таза органым белән әлбәттә бүлешәчәкмен. Ләкин безнең республика хастаханәләрендә, мәсәлән, бөерләре авыртып, 2 ел буена да мондый сүзләрне ишетергә өметләнеп ятучылар бар. Аңлашылганча, бүгенге сүзебез безнең донорлык турында. Әйбәт-гайбәт программасы һәр җомгадагыча турыдан-туры эфирдә эшли. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, студиядәге бәхәскә сез дә кушыла аласыз. Турыдан-туры элемтә телефоны 570-50-75. Алга таба сез аны телевизор экраннарында күрә аласыз. Һәм алга китеп тагын бер генә мәгълүмат. Без бүген җомга көнне 18 сәгатьтә соңгы тапкыр эфирга чыгабыз һәм безнең киләсе тапшыруыбыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз, җомга көннәрендә 20 сәгать 30 минутта башланачак. Бу инде безнең тамашачыларыбызның аудиториясын киңәйтер дип уйлыйбыз, чөнки бик иртә була тапшыру дип зарланучылар күбәйде һәм аннан соң безнең Яңа Гасыр каналында тапшырулар челтәре дә үзгәрә. Шул яңалык белән дә бәйле. Шулай итеп, бүгенге тапшыруга әйләнеп кайтсак, без бүген донорлык турында сөйләшәбез. Менә безнең студиядә донорлык дигәч, безнең күз алдыбызга иң беренче кан бирү килеп баса име. Бу студиядә кан биргән кешеләр күптер. Менә кемнәр иң күп кан биргән кеше? Хатип абый, сез миңа калса ветеран да бугай, бу нисбәттән неме ничә тапкыр кан бирдегез? Карыгын хәтерлим, анатомиядә исәпләп бармадым. 66 елында мәктәпкә укытуга керә башлаганнан бирле елына 2 мәртәбә һәм биргән сайын 400 грамм бирдем. Нәрсәгә кирәк булды ул сезгә? Безне совет чорында укыттылар. Гуманизм дип. Менә яшьтән без инде кешегә мәрхәмәтле, изгелекле эш эшләп үстерделәр безне совет хөкүмәте. Һәм шуны аңлап без инде ул бит әле түгел, шит кешегә генә дигән шикелле, якын кешегә генә. Мәсәлән, энекәшләргә, сеңелләргә, якын туганнарга һәм бөтенләй белмәгән, таныш булмаган кешеләргә дә аларны бит үлем кочагыннан алып калу өчен кирәк булды ул кан бирү. Хатип абый, менә мин үземдә шәхсән бик күп тапкырлар кан биргән кеше. Бу минем дә ярдәмем тигәндер дип өметләнәм медицинада. Менә ул чагында совет чорында, менә сез гуманизм дип әйттегез, һәм ул чорда ничектер кан белән мәсьәлә, проблема да торганы юк иде бугай. Бүгенге көндә донорлык проблемасы бар. Һәм менә сезнең менә моңа сез нәрсә әйтәсез? Менә бәлки безгә тәрбия җитмәгәндер, бәлки гуманизм дигән нәрсәне без читкә борганбыздыр. Менә дөресен әйткәндә, Горбачев властька килүгә, ул инде кан бирүләрдә бераз кимеп китте. Аннан соң һәргә таба инде үзе шалды ул. Ул бер ара тынып торды. Анда инде менә яшьтән гел кан биреп торган кешегә әзрәк ул инде ничектер зур тәрәбез авырракта кичерелде. Хатип, сез килешәсезме? Менә башкаларга да сүзгә кушылырга мөмкин. Менә бүгенге тормыш ничектер без капиталистик мөнәсәбәтләргә керәбез. Советлар шәрәүндә коллективизм дигән нәрсәдән читләшәбез һәм һәр кеше эгоист, индивидуум. Һәм ул менә совет чорында сез белмәдегез дә бит, кемгә китә ул кан, кемгә ярдәм итәсез, һәм шул вакытта кан бирдегез. Менә бүгенге көндә менә донорлык башка әгъзаларны кисеп кемгәдер күчереп утырту бар. Ләкин туганнар арасында гына мөнәсәбәтләр менә бу көйләнгән. Менә сезнең каныгызны бит кемгә салганыгызны белмисез. Ул вакытта совет заманында бит аның кызыктыру чарасы бар. Без студент булып жүргән вакытта ашар өчен эшләгән вакытта аткол алыр өчен ул нидер гуманизм идеялары, тегенде идеялар белән түгел иде. Иң беренче материаль идеялар белән барадыр шунда кан бирергә. Анысын да онытмаска кирәк. Хәзрәт, сезнең белән килешмәскә рөхсәт итегез әле бу мәсьәләдә. Гуманизм идеялары белән түгел дип ашау турында гына, эшү турында ниндидер материаль ярдәм алу өчен эшләгән дигән сүз белән мин берничек тә килешә алмыйм. Ул чорда бик озак яшәгән кеше буларак минем бик күргәнем бар, нинди зур чиратлар белән бер белмәгән кешегә
ошоун да ул эштенкесин да алмыйча канны берип китеп барган кишилер. Эштенке түгел бугай, бер сумут Бер сумут стейинме, эштенке манда 200 грамм аракы дип әйтүчеләр бар инде. Ондыйлары да бар, ләкин күпчелек кеше. Менә Хатип абый әйтмешли, ярдәм итү максатыннан чыгып эшлидер юл эшне. Хәзердә андыйлар юктыр дип әйтә алмыйм. Хәзердә булырга тиеш, чөнки кеше һәрвакыт кеше булып калырга тиеш. Нинди генә иҗтимагый җәмгыятьтә без яшәмәсәк тә, барбер иң беренче чиратта минемчә кешелеклек монда зур роль уйный. Бәләгә тарыган кешегә ярдәм итү ансы ул вакытта да хәзердә бар инде ансы кимемәде. Дөресен әйтик, менә донорлык мәсьәләсен күтәргәнбез икән, бу тармакта иң җиңел эш ул кан бирү дип уйлыйм мин. Шулай бит әйме? Медиклар мине ялгыштым сәтерләр. Ләкин шуңа да карамасын, әле кан бирүне дә артык батырлыкка. Әйе. Ул тагын яңадан ясалаймы? Шушы кан бирүне дә артык батырлыкка, геройлыкка санаучылар бар. Һәм аны теге Янәшәбездә менә кем шул ук вакытта үз органнары белән бүлешкән, аны кистереп икенче кешегә биргән донорлар яши. Шул рәвешле алар кемнеңдер менә гомерен саклап калалар. Кемнеңдер гомерен озайталар. Менә безнең хәбәрчебез республика клиник хастаханәсендә булды һәм шушыл хакта язма төшереп кайтты. Башта шул язманы карыйк, аннан соң сөйләшүне дәвам итәрбез студиядә. Евгенияга әле күптән түгел операция ясалган. Табибларга ул бөере авырту сәбәпле мөрәҗәгать иткән. Алар исә Женяга бөер күчереп утырту кирәклеге турында хәбәр итә. Орган мне отдала сестра. Она мне все 3 сестры есть у меня. Все 3 готовы были отдать. А подошла только одна. 10 дней ее обследовали сначала, потом 10 дней меня обследовали. То есть такой продолжительный срок. Да, продолжительный срок. И как себя чувствуешь, Хазер? Сейчас чувствую себя отлично, нормально, как заново родившийся человек. Женяга апасының бирен күчереп утырту буенча операция уңышлы үткән. Хәзер егет үзен яхшы хис итә. Тиздән туган ягыма Әлмәткә кайтачакмын дип сөенә. Бирләре эшләмәү сәбәпле табибларга мөрәҗәгатьләр күп. Бу төр әгъзаларны күчереп утырту буенча республика клиник хастаханәсе табиблары шактый тәҗрибә туплаган. На сегодняшний день у нас более 70 больных. Хәзерге вакытта бирләре күчереп утыртылган 70-тән артык авыру дәвалана. Узган ел республика клиник хастаханәсендә мондый төрдәге 15 операция ясалган иде ди хастаханә табибы Миләүшә Хәсәнова. Органнарны күчереп утырту өлкәсендә туганнарга донор булу киң таралган. Светлана Великина үз бирен диабет белән авыручы кызына бирергә тели. Әлегә алар тикшерү үтә. Я, конечно, очень боюсь, но я готова ради дочки на это. Последний шанс, так сказать, у нее остался. Таза биргән макташ авыруларга үлгән кешеләрнең органын күчереп утырту очраклары да бар. Республика клиник хастаханәсе тарихында монда 75 операция ясалган. 2001 елдан үлгән кешеләрнең әгъзаларын күчерү очрагы туктатылган. Юридик яктан катлаулы булганга күрә, безнең табиблар бу алымга бик сирәк очракта гына бара. Все эти фильмы, которые проводят, к сожалению, часто показывают там, что людей... Кешеләрнең әгъзаларын күчерү турындагы барлык күрсәтелгән фильмнар уйдырма фантастика. Моны техник яктан берничек тә эшләп булмый. Это просто невозможно. Казан хастаханәләренә йөзләгән кеше бир авыруннан дәвалана. Яңа бир аларның күпчелегенең гомерен озайта алыр иде. Тик бездә үз биренең икенче яртысы белән бүлешергә теләүчеләр күп түгел. Ренат Харисович, Женя, бу сезнең пациент инде. Сез ясадыгыз, күчереп утыртыгыз, алар аңа бөер, аның әнисеннән, әйме? Юк, апасыннан. Апасыннан. Әйтегез әле, менә шушындай операциялар менә сезнең кулдан күпме үтте инде? Мондай операцияларның барлыгы 120-дән артыкны ясадым. Бу 15 ел дәврендә. Аларның 44 туганнарыннан күчереп утырылды бир. Калганнар шул хәлакәт булган кешеләрдән күчереп утырылды. Барлыгы 120 операция 15 ел дәврендә. Ренат Харисович, без журналистлар бу әзме күпме дип сорарга яратабыз. 15 ел эчендә 120 генә операция була түгелме соң? Әйе, 120 Кеше операция. чират тора. Хәзер без статистиканы карап үтик. Әгәр дә Америкада ел сайын 10 мең кешегә бир күчереп утыралар икән, безнең Россиядә елны 300 кешегә генә бир күчереп утыралар. 300 кешегә, аннан да кимрәк, бөтен Россия буенча. Аның да 200 Мәскәүдә, калган бөтен Россия кала 100 генә кеше. Шуңа күрә мин әйтер идем, безнең Татарстан өчен бу безнең регионда бу biz rətlərdən aldan barabız. Bizdə 15 yılına 15 bir köçürüb turdu. Bu baka bizning il üçün, bizning region üçün
Медицина, хәзерге заман медицинасында, халыкара медицина дәрәҗәсенә караганда, медицинада кайсы органны күчереп утырту күбрәк эшләнә? Иң төп күчереп утыртылган әгъза бүген көндә бүйөр. Бүтәннәре әле кайберләре әйтәбез инде эксперименталь этапта, кайберләре бик сложный. Бүтән җир буенча җир шары буенча иң күп ясалып торган операция бүйөр күчереп утырту. Ике нәрсә монда. Бердән бүйөр икәү, аны исән кешендә күчереп алырга була. Икенчесе бүйөр күчереп утырту кешегә 30 елларга кадәр гомерен озайтырга мөмкин. Бүйөр күчереп утырту. Хәзер бар шундый кешеләр, аларга бүйөр күчереп утырту. Безнең иң озак безнең беренче бүйөр күчереп утырткан кеше 11 ел яшәде. 11 ел күчереп утырткан бүйөр белән яшәде. Рөстәм Кырыч, бүйөр биргән кешенең гомере кыскармыймы бу очракта? Юк, кешегә әйтәбез, 2 бүйөр бар. Аның инде без операция жасаганчы ул кешеләрне тикшерәбез. Калган бүйөре ул кешене яшәрлек булып калсын өчен ул менә теге җегет тә әйтте, без 10 көнләп һәрбер бүйөр биргән кешене тикшерәбез. Әгәр дә андый монда бер бүйөре начаррак икән, ул кешедән бүйөр алмыйбыз. Шуңа күрә безгә менә 44 кеше дидек бит инде ясадык. Безгә бер 80ләп кенә кеше килгәндер бүйөрен бирәм туганнар. Аларның яртысы biz кире җибәрәбез, чөнки әгәр дә аңардан бүйөр алсак, ул үзе авыр булып калырга мөмкин. Biz әгәр дә кеше авыр булып калмаса, шул вакыттан алабыз бүйөрләр. Шулай да менә органнар күчереп утыртканда туганлык җепләре ул яхшырактыр әйме, чөнки ярашып итү ягында. Һәрбер битендә органда бар такая тканевая несовместимость. Әгәр дә иң әйбәт бүйөр күчереп утырту без әйтәбез близнецы. Алардан күчереп утырсаң бер проблема да юк. Аларга әгәр дә инде бүтән кешедән күчереп утырсаң, конечно, тканевое отторжение и шундый нәрсәләр. Шуңа күрә туганнардан күчереп иң әйбәт, иң уңышлы. Шуннан да ялгышмасам 1954 елда беренче уңышлы операция игезәкләр арасында ясалган булган. Илфат безгә шалтыраталар. Тыңлыйбыз тыңлашачыбызны. Исәнмесез? Рәхмәт. Бүйөр буенча пересадки почек. Вот меня интересует то, что вот если здоровая сестра отдала свои почки брату, допустим, вот она совершенно здоровая женщина, она остается инвалидом потом. Как она оформляется инвалид или нет после этого? Аңлашылды сорау булды ахрысы, Илфат. Сорау булды бу, җавап бар. Җавап бирәләм. Ул кешенең нинди эштә эшләвенә карый. Әгәр дә укытучы булып эшли икән, физик эшләми икән, ул кеше үзенең эшендә калырга мөмкин. Әгәр дә инде ул кеше эшли икән авыр хезмәттә, без аны инвалидка күчерергә тиешбез. Аңлашылды. Менә донорлыкны без инде яхшы әйбер дибез, әйме. Начар дип әйтүчеләр студиядә дә юктыр, тамашачылар арасында булса да әздер. Ләкин бу әле безгә килеп төртелгән эше. Әгәр дә инде миңа килеп төртелсә, мин нәрсә хәл итәрмен? Мин нәрсә уйлармын? Әгәр дә инде менә 2001 елдан бирле операция үлекләрдән органнар алынмый дип әйтелде, чөнки аның без соңрак тукталырбыз сәбәпләренә. Менә синең туганыңның органын сорасалар, син ризалашырсыңмы? Менә шушы сорауларга менә студиядә катнашучыларның уйлаганы юк микән? Әлбәттә, әгәр дә туганга кирәк булса, анда ярдәм итәргә була инде. Шәхсән үзем әгәр дә бер туганыма кирәк булса, бирер идем дип уйлыйм. Башка кешеләргә әле бирергә әзер түгелдер дип. Шулай дип уйлыйм. Кемдә фикер тагын бар? Кешегә без кан бирү, ансы кан бирүдән кешенең сәламәтлеге үзгәрмәй. Бакша әгъзаларны бирүдән минем уйлавымча кеше барыбер сәламәтлеге 100%-тан да түбәнрәк төшеп калачак. Бу кешенең без әлбәттә аны өлкән яшьтәге карт кешеләрдән мондый әгъзалар ярамаска да мөмкин. Шуңа күрә күбрәк таза, сау, яшьрәк кешеләрдән алына дип уйлыйм мин. Һәм бу яшь кешеләрнең киләчәктә аларында үзләрендә яшьләре бар. Аларның киләчәккә планнары зурдыр. Бу планнар сез каршы инде бу әйбергәме? Юк, туганнарга аңлыйм. Туганнар бер-берсен ихтирам итәләр, аларны бирәләр инде алар. Әйе. Аларга кызганыч түгел. Әйе, кызганыч түгел. Башка кешеләргә шулай. Тагын моның юлы, тагын нинди юллары бар дип уйлыйм. Кешеләр менә үзләренең материал хәлләрен яхшыртырга теләүдән нәтиҗә шундый билкинлеккә төшкән кешеләр шунлыктан әгъза бирергә мөмкиннәр дип уйлыйм. Бу минем уйлавымча
тоже бик зур хаталыктыр дип уйлыйм инде. Ул үзенең сәламәтлеген, материал хәлен яхшырту уңаеннан куллана. Һәм әгәр дә шундый гади кешеләр арасында бу хисләр кеше бер-берсенә әгъзаларын бирә. Әмма югарырак атландагы кешеләр үз-үзләренә бирәселәр килмәсә, моның өчен таза сау кешеләрне аулау башламасмы? Рәхмәт, әфәнде. Менә минемчә монда төрле точка зрениялар булды. Ну монда самодеятельность инде. А бар шундый фән, биоэтика. Биоэтика шундый фән, ул уже безнең Казан медицина университетында бар шундый биоэтика кафедрасы, отделениесе. Анда менә бу проблемалар фән буенча уже эшлиләр. Нинди ситуация, ничек ясарга, нинди әйтик менә бу действие булырга тиеш. Шуңа күрә универсаль ниндидер әйтик менә актлар монда юк. Төрле ситуациялар төрлечә. Һәм менә төрле ситуация төрлечә булган вакытта бит инде шикләнергә дә урын кала. Шуңа күрә биоэтиклар монда эшлиләр и уйлыйлар. Чөнки кеше менә бу вакытта әйтик менә неадекватный психик шундый состояние булырга может. Шуңа күрә аның ситуациясын белмәскә может. Шуңа күрә биоэтика ул менә кешегә ача күзләрне, ул сукыр булырга тиеш түгел бу вакытта. Шуңа күрә биоэтик проблема буенча статьялар, төрле әйберләр чыгара тиеш. Димәк, ул алдын артын хисаплап барырга тиеш бу гамәлгә. Именно бу фән биоэтика аңа 1-3 ел гына әле. Чөнки хәзер бу актуаль әйбер. Шуңа күрә анда уже эшлиләр, диссертация язалар, тикшерәләр, нәрсә, нинди ситуация, ничек, нинди тәртип булырга тиеш. Менә Айдар әйтте, ул үзенең якын кешегә сәламәт кешедән күчереп утыртуга тукталды. Менә Алла сакласын, билгеле, кемнеңдер туганы, анда якын кешесе һәлакәткә, фаҗигагә юлыкты. Һәм ул сау сәламәт кеше иде, аның гомерен инде саклап калып булмый. Менә әгәр дә шул кешенең туганнары бит инде хәлитә, аның өчен туганнары җаваплы, якын кешеләре җаваплы. Менә шул кешенең органнарын бирегә туры килгән очракта нинди карар кабул итәр идегез? Бердә әлбәттә ислам фикере буенча, ягъни бөтен дөнья фикхның фатвалар оешмасы бар. Алар фикх буенча шушы фатваларны чыгардылар. Шулай ук менә биоэтика дигән төшенчә инде әллә кайчан билгеләнгән фатвалар белән төрле якны карап, төрле якны тикшереп, кешенең халатын, хисләрен билгеләп эшләнергә тиеш. Булай тик томалдан гына түгел. Икенчесе, үлгән хәлакәткә эләккән кешенең әгъзаларын күчергәндә иң тиешлесе аның туганнарын ничек кенә булса да килештерергә, әгәр дә кирәкле икән, әгәр дә бер икенче кешенең бер гомере өзелергә тора икән, гомерне саклап калырга кирәк, чөнки Аллаһ Тәала биргән гомер. Икенчесе, әгәр дә әлбәттә шундый кешеләр дә бар, аның туганнары да булмаска мөмкин. Ул вакытта нәрсә эшләргә дигәндә, шундый фатва чыгарганнар. Монда инде мөселманнарның җитәкчесе хәл итә, монсын казый. Инде шулай ук тагын барлык әхлакый якларны карап. Димәк, инде дин бу әйбергә каршы түгел. Төрле кайбер ниләргә генә каршы, мәсәлән, нәселгә бәйле булган нәрсәләргә генә. Сюжетта да менә моңа кадәр сөйләгән кешеләрдә этик яктан, мораль ягыннан, әхлак ягыннан бу мәсьәләгә карыйлар. Менә сюжетта әйтелде, юридик яктан катлаулы булган күрә бездә туктатылып торылган күчереп куюлар дип мин бу фикер белән килешмәсәм, чөнки юридик яктан бу мәсьәләләргә кагылышлы бик күп законнар кабул ителде бүгенге көндә. Бүгенге көндә кеше әгъзаларын, аларның тукымаларын күчереп утырту турындагы закон, донорство турындагы законнар, аннан соң гражданнарның сәламәтлеге турындагы закон, аннан соң күмү эше турындагы законнарын, кешеләрне кайсы вакытта үлгән дип табу турындагы инструкциялар һәм башка төрле сәламәтлек саклау министрлыклары чыгарылган норматив актлар нигезендә бүгенге көндә юридик яктан ричаклар җитәрлек бу мәсьәләне хәйтергә. Менә хәзер дә әйтеп уздым монда, әгәр дә шундый сорау куелды инде, әгәр дә ничек хәл ителер бу мәсьәлә, кеше үлеп бара икән, туганнары ризалашамы, ризалашмыймы? Менә бу кешеләрнең әгъзаларын күчереп утыру турындагы законда 8нче маддәдә менә шул презумпция согласие дигән нәрсә бар. Ягъни үлгән кешедән әгъзаларны алган вакытта, әгәр дә калган кешеләрнең, бу кешенең үзенең исән вакытында һәм аның калган туганнарының, якыннарының язмаша сәламәтлек саклау учреждениеларына әйтелгән ризасызлыгы булмаса,
алырга мөмкин деген сүз. Зөбәйдә Нургалина, ул туганнар бит бик күп булырга мөмкин. Менә Ул туганнар, туганнар турында вафат булган вакытта кем ул янәшәдә булмый. Якын туганнар турында абыйсы, апасы, алар кардәшләр. җавышга килергә. Әгәр дә менә монда шундый нәрсә, әгәр дә сез әйтмисез икән, хәтта кешене менә ярыга алып барган вакытта да, әгәр дә әйтелеп куелмый икән, без риза түгел бу кешенең агъзаларын алырга дип әйтеп. Алырга мөмкин. Бу вакытта аларның ризалыгы кирәкми. Презумпция, согласие Шул дип атала. вакытта менә безнең республикада 2001 елдан бирле инде бу операциялар туктатылган. Без безнең сөйләшүне дәвам итәрбез сезнең белән. Рекламага вакыт җитте. Без реклама вакытын уңышлы һәм файдалы итеп файдалану йөзеннән тамашачыларыбызны да авыз ачарга чакырабыз һәм без дә шул арада авыз ачып алырбыз. Biz Qabat studiyada менә Зөбәйдә Нургалина әйтте, юридик кануннар камил эшләнгән диде. Ләкин шулай булуга карамастан безнең 2001 елдан бирле мондый операциялар туктатылган. Моның сәбәбе нидә? Ренат Харисович, аннан соң шушы донорлык мәсьәләсендә төп проблема юридик аспектмы, психологик барьермы? Бу мәсьәләдә күбрәк психологик, юридик аспектлар. Медицина ягыннан бу эшләр инде күптәннән эшләнгән, бу операцияларны без ясыйбыз күптәннән. Менә яңа гына сүз булды, туганнардан әгъзалар күчү утырту турында. Закон буенча туганнардан туганнарга гына күчереп утыртырга әгъзаны. Менә сез әйттегез, мин бүтән кешегә бирмим, сездән алмыйлар дип. Туган булмаган кешене алырга ярамы бирне бүгенге көндә? Bütün isen kişilerden, bütün Avrupa illerinde, bütün Amerika'da только туганнардан гына. Ул биюрне генә күчермиләрдер бит, башка әгъзаларда күптер бит. Бүтән кешеләрдән, исән кешеләрдән бүтән әгъзаларын күчереп булмый. Аларның сейчас кына күчерә, шуңа күрә туган, только туган кешеләрдән гына. Туган кем бүгенге көндә шутлана? Туган әти-әни, туган бер туганнар гына. Әле хәзергә бара сүз biz aytadi dvoritlar turunda пока сүз генә бара, ярым юкалардан. Әле без пока бүген әти-әни, апа сеңле белән. Менә фаҗигага торган кешеләр фаҗига тәмамлау сәрәсендә менә дөрес әйтте, эшләр ягыннан презумпция согласия. Дөньяда ике төрле юридик закон бар. Презумпция согласия, презумпция информированного согласия. По презумпции согласия инде без барыбыз да риза бүген көндә. Закон шулай кул куйган, шулай әйткән. Бүген без зур комиссия төзелә, 4 кешедән торган врачлардан. Шул врачлар ул мәсьәләне, әгәр дә кешенең килеп туганнар әйтмәсә, ул вакытта булмаса, әгәр дә аның кесәсендә язып калган булмаса, миннән орын алмагыз дип, менә шушы 4 кешедән торган бригада әгъзаны алырга рөхсәт итәргә мөмкин. Только операцияган врачлар түгел. Менә без андый нине рөхсәтне бирә алмыйбыз. Без трансплантологлар. Ләкин аның бит әле күпмедер вакыты бар бит. Аның күп вакыты бар. Значит, аның 6 сәгать вакыт, 12 сәгать вакыт. Ул законнар барса да эшләнгән. Бүтән җирдә мин булдым Германиядә, мин булдым Америкада, бүтән җирдә ул законнар эшләнгән. И пока Россиядә ул законнар бар да дөрес кабул ителгән. Ләкин җирдә шул законнар арасында бара. Бүгенге көндә безнең кешеләрнең менә шушы үземә кешегә биргәнчә үзе белән китсен дигән нәрсәгә күбрәк безнең халыкта. Әле ул гады халыкта. Димәк, монда юридик проблема түгел, психологик проблема. Психологик проблема безнең халыкларны әле пока өлгереп җитмәгән. Менә карагыз, кино күрсәтәләр Америкада. Бер бала үлеп бара, әниләре ул баладан органны бирү турында сүз әйтәләр. Әтисе ни әйтә? Менә ул бер әйберендә бит кызган битырган, бирә торган бүтән кешеләргә үз әйберен. Менә үлгәч хәт бер җире булса да калсын шул балада дип әти-әнисе рөхсәт итте. Бу пропаганда бара. Пропаганда бара, пропаганда. Ә бездә кем бандит, ул трансплантолог, кинога карасак. Әнә ягына булды кино. Шимадан күтәргән самол шартларга бара, ул трансплантолог. Җинаятьче генә шөгыльләнә дигән идея бездә тормышка. Тыңлыйбыз Милфат. Исәнмесез, сезне тыңлыйбыз. Исәнмесез, хәерле кичәк сезгә. Гафу итегез, менә минем соравым бар иде. Студиягә тавышны бирергә мөмкинме? Алло. Тагын бер кат кабатлагыз әле. Ишетелми, студиягә сөйләшүне дәвам итәрбез студиядә. Элемтәне студиягә бирегез. Менә шулай да бит менә 2001 елдан бирле инде менә операциялар тукталган. 2001 елга кадәр булган бит.
2001 елда үзегез барыгызда хәтердә торган телевидениедә нәрсә күрсәттеләр? Керәләр ОМОН, врачларны барысында идәнгә яткырдылар. Бөтенесен, значит, алып киттеләр каталажкага. Теге ул вакытта инде янәсе теге кеше исән булган. Ул кеше үлде, шуннан соң бөтен без түгел. Әйтәм бит, ул рөхсәтне бирәләр бүтән врачлар. Транспланттар түгел. Бүтән невропатолог, бүтән врач. Алар барсы да курка башлады. Без рөхсәт иткәчтен безгә дә шушындый ук нәрсә көтмим икән. Аннан соң 3 ел судебный процесс бар ул мәсьәләдә. 3 тапкыр оправдательләр һаман не. Вот шуңардан башланды бөтен нәрсә. Илфат тамашачыбыз белән тагын кат ялгап карыйбызмы? Рәхмәт итегез. Алло, хәерле кичә сезгә. Ишетелмәй. Элемтәне Мин тамашачыбызның сүзләрен трансплантология белән бәйле операциялар. Безнең Россиядә бүгенге көндә бушлай әйбер хәзер теге нидә тышкан тәбисендәге сыргына калды булса кирәк, әйеме? Ул бит инде акча белән бәйле. Һәм сез менә үзегез ничек уйлыйсыз? Ул вакытта табиблар күпмедер акчага кызыгып, тере кешене кисә алдылар микән дип уйлыйсызмы сез? Менә бездә бик хөрмәтле юрист утыра, ул закон укып чыкты. Безнең илдә шулай ук бүтән цивилизованный илләрдә, Европада трансплантология запрещена, коммерция запрещена, денежные отношения. Шулай да менә анда ниндидер бер бурылып презумпция согласия буенча, анда бит әгәр дә якын туганнары рөхсәт ителмәгән, бу кешенең ни хәлдә икәнен не мәгълүм, әйеме бүгенге моментта өстәл операция өстәлендә ул реанимациядә ятучы кешенең күпмедер анда ниндидер бер бай Кытбетдиновның яки Шәйхаттаровның акчасы бар, ул тертте. Бүген безнең врачларның хәлен беләбез. Әйеме күпмедер ничә меңдер анда доллар тертте. Биллаһи дип әйтәм, кисеп алып бирәчәкләр бит. Искәндәр, кайсы гына өлкәне карасаң да, җинаять ясауга бурылып алып китә торган хәлләр булырга мөмкин. Бу очракта да шулай ул. Булырга мөмкин. Ләкин Законда әйтелгән, сез әйтәсезме, туганнары ул үлгән вакытта, аның үлгән вакыты, миенең эшләвеннән туктаган вакытын комиссия белән билгеләргә тиешләр. Аннан соң бу комиссиядә исегездә тотыгыз. Трансплантация күчереп органнарны күчерүче врачлар катнаша алмый. Алар бөтенләй башка читтә тора. Пациент түгел, мескен үлгән кеше. Мәрхүмнең үлгәнлеген әйтүче башка врачлар. Заказны кем бирә? Заказны трансплантолог бирә. Допустим, Фатхетдин заказ берди безгә. Но Фатхетдинның Кутбетдин диде ул. Фатхетдин. Аның, значит, бар группа крови, анда беләсезме, 4 группы крови. Әле аннан башка бар 40 части самис трансплантологии. Хәзер безгә Кутбетдингә безгә кирәк булса 40 кешене алып китереп үтерергә, штаб Кутбетдингә туры килсен ул орган. Менә без алган бүген алып килгән орган аңарга килергә мөмкин түгел, аның шанслары юк. Шуңа күрә һәрбер дефилизон илләрдә хәзер шундый общественный организациялар бар. Менә ул общественный организация держит под контролем отделение трансплантации почки. Ул общественный организация бер врач булырга мөмкин, бер юрист, бер домохозяйка, совершенно независимая организация. Алар держит под контролем, Европада эшләде, шуңа күрә алар держит под контролем всю эту ситуацию. У кого брали, кому пересадили. 2 года ждут в любом цивилизованной стране нинди пересадка бар, 2 ел көтәләр. 2 ел эчендә менә шушы сират ничек барганын карап бара шушы общественный кешеләр. Менә Зөбәйдә Нургалиевна да әйтте, һәрбер тармакта инде ул каядыр кирип качарга, каядыр асыртан эш итәргә мөмкинлекләр табарга мөмкин. Монда да табарга мөмкиндер инде ул шулап торып эзләсәң, ләкин менә шунда ачыклык дигән мәсьәләдә менә тикшерергә мөмкинлекләр бардыр бит инде. Менә дөрестлеген тикшерергә шушы карарны, кабул ителгән карарны. Тагы кабатлап әйтәм, 4 врач, ул врачлар бездән вообще независимый врачлар. Менә алар комиссиядә шул 4 врач нитәргә тиеш. Алар бер-берсен беләләрме? Алар берсен белергә белмәскән, анда бездән тормый. Без андый комиссияне без төзимибез. Ул комиссия, независимый комиссия, алар шуннан итәләр. Аның бит аланнан башка бар төрле нәрсәләре. Анда бар понятие мозговая смерть.
анда булырга тиеш электроэнцефалография, компьютерный томография, анда бик күп нәрсә. Аны һәр вакыт тикшереп карарга булган нәрсә. Бу кеше белгәнме юкмы? Сез менә 2001 елдан бирле тукталды бу эш дисез. Димәк инде безнең табиблар менә шушылай психологик аркасында кемнеңдер туганы эзәрлекләр, ул теге кат-кат суд юлларын таптысы була дип, шушы җаваплылыкны алудан инде куркалар, әйме? Алар барса безгә әйтәләр, без сезнең өчен төрмәгә утырырга теләмибез ди. Но икенче яктан карагыз, күпме бала бүгенге көндә 500 кеше безнең Татарстанда ясама биргә йөри. Һәр бер илдә 1,600,000 кешесе нидә бирәүлән авырый. Елдан ел ул сан арта бара. Яшь балалар, яшь кызлар менә безнең адилда булса, алар һәр берсе шул бирүне күчкән көтеп утыралар. Безнең тапшыруда Марсел катнашы тамашачыбызның фикерен син әйтә аласыңмы? Аның сорауы бар иде. Безнең туганыбыз шикәр авыру белән авырый ди һәм бер генә туганыбыз да аңа үз бирен бирергә риза түгел. Мондый очракта ул ни эшли ала диде. Өмет итә аламы? Нәрсәгә өмет итә ала дип җавап биргән иде. Менә бүгенге көндә хәзер яңадан инде без эшли башладык. Шушы үлгән кешеләрдән, вакыт булган кешеләрдән бир күчереп утыру мәсьәләсендә. Андый кешеләр әгәр дә башта ясалма биргә йөриләр, аннары бездә специальный бар инде лист ожидания, то есть көтә торган мәгълүмат банкы иде. Шунда ул кешеләр килеп язалар, без уларны чиратка куябыз. Менә шу чиратны инде как раз контроль итәргә тиешләр шушы общественная организация. Менә кайчан аларга чират килеп җитә, кызганычка каршы әйтеп үттем инде. Европада, самый цивилизованный илдә дә 2 ел көтәләр. Әле шунысын әйтеп китәм. Безнең илдән бер кешегә чит илгә барып бир күчереп утырта алмый. Аларда закон бик нык. Башта ул кеше аларга тиеш гражданство ул илнең. Аннары 2 ел үтәргә тиеш. Аннары саны арага Казаннан Мәскәүгә барып күчертеп утырталармы? Кем? Казаннан Мәскәүгә. Казаннан Мәскәүгә барып күчертеп ала. Ну бүгенге көндә шушы хәлләрдән соң Казаннан бер кешене дә 2 ел гына бер кешене дә алмыйлар. Алар әйтәләр менә әле Татарстанда туганнарын биреп күчереп тоталар. Бүтән җирдә андый нәрсә. Алмыйлар дип әйтеп сөйләп утырулар дөрес түгел. Менә закон бар, ни бар, куркып калып кына медицина работниклары алай туктап калырга тиеш түгел бит инде бер уйласаң. Этик ягына ничек кая барасың? Эшләргә кирәк? Илфат, бәлки без шушы операцияны кичергән кешенең фикерен тыңларбыз. Хәзер Ренат Харисов әйтсә, ну шуңа күрә инде менә без яңадан быел август айында зур җыелыш җыйдык. Бүтән кешеләрне, врачларны чакырдык. Аннан карар кабул ителде. Эшне башлыйбыз хәзер яңадан. Тукталып калмады, башладык. Бүгенге көндә менә бердән бер чара дип әйтсәк тә була инде. Хәзер менә эш башланган. Әлбәттә башка юнәлештә менә туганнарның ярдәме аркасында безнең Марсель арабызда утыра. Сезгә кем ярдәм итте? Әниегез ярдәм иттеме? Сез аның бире белән яшисез бүген әйме? Мин 2003 елда ясалма почкага җирдем, 2 ел җирдем, 2 елдан соң 2001 елның июль айында безнең врачларыбыз, рәхмәт сезгә бик уңышлы минем операция булды. Әниегез ничек хис итә үзен? Әнием бик яхшы хис итә үзен. Без кемнең идеясе булды бу? Менә 2 ел менә ясалма биргә җиргәндә мине гел әнием әйтәдер, әйтә бирик, әйтә тикшереп карыйк дип. Мин 2 ел буе каршы торганнан соң, ләкин әнием менә Марсель, сез үзегез каршы тордыгыз, име? 2 ел минем ничектер мин менә ясалма биргә җиргәсәм дә, әле бик өлгереп җитмәгән булганмын инде. Менә 2 елдан соң. Монда менә сезнең каршы торуыгызда әниегезне кызгануымы? Әнием кызгану. Менә бу шушы операциядән соң сезнең аралар якынайдымы? Ягында. Әлбәттә инде без менә әле менә җәй аенда biz özümden tam bir tuğan gününe ötüp gittim. Bu gözümlerimde yani ikinci tapkan şekilde bulan, ilk tapkor tuturdum yine. Demek siz şu enegizge indi bik zor buruşlayım tabiplarga. Ramil Efendi, mene psikologik baryer deybiz. Mene bu nelikten kelip çığa? Mene nişlep әле bizning kishi nişleptir mene şuşu tarmaqqa nişektir şekleni verək qarayı. Bütün жерден de жуликлар izley. Менімше, мұнда біздің коллега, ол айтты енді біразырақ прогноз, бұл прогнозны білерге керек. Нендей хәлләр болар, нендей процесслар, объектив, bütün процесслар. Мен сұрамадым, мәселен, нендей процент аттар жойны турында әйтмәділер.
Но психологик барьер яктан, особенно хәзер безнең менә шундый заманнар бит уже бөтенесе сатыла. И монда, минемчә, барьер күбрәк именно криминаль яктан. Кешеләр куркалар. Но икенче яктан караганда, менә бу туганнардан кешенең үзенең әйтикне хакы бар инде. Хакы бар кешенең. Шул юлга басыра бирергәме, бирмәскә. Бөтен кешенең үзенең хакы бар. Бу яктан. Ренат Фарисович, менә кемнеңдер туганы фаҗигаға торды. Әгәр дә аңа менә сезнең якыныгыз инде барыбер яшәмәячәк, вафат була. Менә аның шушы әгъзасы, шушы кешегә тәгаен, менә шушы кешегә төртеп күрсәткәндә, менә шушы кешегә ярдәм итә ала. Менә бу кеше бик әйбәт кеше, бик яхшы характеристикалы, аның гомерен озайта ала. Дип әйткән чиракта бәлки ризалык алуы җиңелрәктер. Бу мәсьәләдән анонимность кирәкме? Әллә шулай әйтергә ярыймы? Бу мәсьәләдә әле безнең бер генә булганда андый чирак булганы юк. Менә Башкортстанда, безнең күршеләрдә bir кичкенә бала, шундый кичкенә балалардан бездә Россиядә 18 яшькә тулган балалардан алырга ярамый. 18 яшькә тулган рөхсәтсез, ата-анасы рөхсәтеннән. Бездә закон буенча 18 яшькә кадәр рөхсәтсез ата-анасы ярый. Менә Башкортстанда әти-әнисе бер кыз баланың шундый фаҗига очрашы рөхсәт иттеләр, аңардан алып утырттылар. Андый чираклар. Алар кемгә куелганын белә инде. Алар кемгә куелганын беләләр. Ну, ул турыда инде күп язалар. Менә Италиядә бер кыз бала вафат булгач, инде шул һәлакәткә очрагач, аның органнарын, 4 органнарын күчереп тотканнар төрле кешеләргә инде. Менә бу кешеләр ел сайын туган көндә килеп, җыелып, бу семьяда барысы шул туган көннәрен үткәрәләр. И нидә ул семьяга орден бирделәр менә күптүгенә. Үзенә күрә бу бит инде менә минем якыным фаҗига инде ул, аны югалттым мин. Аның тормышы кемдәдер ярдә дәвам итә кебек тоела бит инде хәзрәт. Караганда, әгәр дә ул нәселне дәвам итә торган әгъза икән, мәсәлән, нидер җинси әгъза мәсьәләсендә яки башка шушындый нәселне дәвам итә торган генны күзәнәкләрен күчерә торган нәрсә икән, шәригать ягыннан тыелган ул. Чөнки нәсел бер кешенең нәселе икенче бер әгъзасында булган нәрсә икенче кешедә дәвам итәргә тиеш түгел. Ул мәсьәлә тыелган. Әмма инде башка шушының белән бәйле булмаган нәрсәләрдә, әлбәттә, әгәр дә рөхсәт бар икән, әгәр дә ул кеше үзе үлгәнчә рөхсәт. Менә хәзрәт, менә минем якынымның гомере менә шушы кешедә дәвам итә бит дип уйлау ялгыш хата түгелме? Ялгыш хата түгелдер. Бердә чөнки уйларга ярыймы дип. Бу мәсьәләдә чөнки ул кешенең үзенекенә әйләнә. Ул әгъза гына бит, Илфат. Әгъза гына бит ул. Ул түгел. Кешенең гомере аның башка нәрсәләр. Гробовой. Әйе, теге үлгәннәрне, Бесланда үлгәннәрне терелтүче. Монда төрле сулар бар. Югалган кешенең ничек тә булса, теге үзеңне юандырып яшәүдән менә калса зыян түгелдер. Менә кемдәдер минем аның биере бар, кемдәдер аның йөрәге бар. Яши бит әле аның исән бит әле йөрәге. Холай кушмасын, берәүгә дә андый минемчә, минемчә, мин онытам, менә шундый проблем бар. Без бит донорлык, трансплантация турында сөйләшәбез бик күп. Кан турында сөйләштек. Но бит хәзер психолог яктан бик көчле тема бар, донорлык сперма буенча, искусственное осеменение буенча. Миңа киләре кайсы вакытта егетләр әйтәләр, менә 2 тапкыр менә шундый хәл булды. Кеше үзенең сперманы бирә, аннан соң шәһәрдә йөри и карый, анда инкубатор уйлый, әнә бу кеше ошаган миңа, бу кеше ошамаган миңа. И шундый неврозное состояние даже было. А бик күп ир кешеләр хәзер бирәләр үзенең спермаларын, аннан соң бу казанда яшәп хәзрәт әйтте бит инде. Димәк, нәсел дәвам итүгә кагыла икән, димәк инде бу тыелган дин буенча. Менә безнең Ренат Харисовичның шәкертләре дә катнаша бүгенге студиядә Рөстәм белән Булат. Әйме, сез менә медицина тармаклар күп инде. Төрлечә, менә бик бәхәсле бу, бик зур җаваплылык ала торган искә тармак бу. Ни өчен шушы тармакны сайладыгыз? По-русски можно говорить? Можно. Да? Ну, во-первых, здесь передача ведь для простого обывателя, так скажем, для простых людей. Я тоже не буду говорить, почему именно трансплантологию выбрал. Вот самое главное, именно вот как просто как человек, если то, что вот за эти небольшой период, как я начал работать в этом отделении, естественно, видеть радость этих пациентов, самое главное. Ведь потому что к нам они приходят в отчаянии. То есть это тупиковая ситуация для людей. Мы вот все время вот наблюдаем эту трагедию этих семей.
ее ведь никто не показывает, этих людей. Показывают, как вот Ренат Михайлович говорил, эту негативную сторону, которой, может, ее нету. Вот. Поэтому, конечно, большая радость видеть вот наших пациентов, они уж... Булат, менә Ренат Харисович инде ул бик зур тәҗрибәле кешеләр, аны күпне күргәндер, менә сез яшь кеше бит әле, әйме? Менә сез гафу итегез, без ярдәм итә алмыйбыз дип әйткән очракларда менә үзегезгә яшь кеше бит әле, менә сез ничегрәк хис итәсез үзегезне? Шундый әйткән очраклар күптер инде. Шушы чираклар узын. Ну, дело ведь в том, что и на диализе люди прибавляются, количество больных, пациентов, которые нуждаются в диализе. И эти же больные... Искусственные почки. Искусственные почки, да. Эти больные почти все хотят, так скажем, пересадку, чтобы им сделали. Лучше всего ведь спросить у тех людей, кому сделали пересадку, у родителей. Вот посмотрите на них, на самих, как они выглядят, как они жили до пересадки почки, как он проводил свое время вот до пересадки, когда был на диализе. Это надо 3 раза в неделю, по 4 часа находиться на диализе. То есть он от социальной жизни своей Минем күргәнем бар андый кешеләрне. Алар бик кызганыч кешеләр. Инде кыяфәтеннән караганда ук инде. Илфат, безгә тамашачыбыз шалтыраты, тик аның шалтыратуын без хәзер студиягә бирә алмыйбыздыр инде. Ул безнең докторларыбызга баш иеп рәхмәтен җиткерә. Бездә баш иябез һәм шушы мәсьәләне алга җибәрүдә алга таба да зур уңышлар телибез. Һәм кызганча каршы вакытыбыз төгәлләнеп килә. Саубуллашабыз. Сәламәтлек аманат. Берәүдә үз тәнен авыру хәленә төшерергә тиеш түгел, ул аны кайгыртырга бурычлы. Бездә исә киресенчә, соңгы чиккә җиткәч кенә табибларга мөрәҗәгать итү гадәте яши. Аннары яшәү белән үлем арасындагы көрәш. Йөрәк сатам, күз сатам, бөер сатам дигән белдерүләргә юлыгырга, бәләгә тарырга һәм курбан булырга бербезгә дә Ходай язмасын. Ләкин инде язмыш тарафыннан кыерсытылган затка, ниндидер әгъзага мохтаҗ булган кешегә ярдәм итә алучы табыла икән, бу бит яхшыга, савапка гынадыр дип уйлыйм мин. Аңа ярдәм итүче туганымы, вакытсыз гүриясе булган үлекме, алай да булырга мөмкин. Моны гаепләргә һич тә ярамый, киресенчә, шулай мактарга, аңа сокланырга гына кирәктер. Донор менә әгәр дә инде шушы әгъзалар белән сәүдә итү башласа, сәүдә итүчеләр булса, менә монысы котышкыч җинаять, монысы инде кеше үтерүгә тиң әйбердер. Киләсе атнадан без сезнең белән әйткәнемчә 20 сәгать 30 минутта җомга көннәрендә очраша башлыйбыз. Сау булыгыз, һәрчак имин исәләмәт булыйк.